Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Без бүген Казанның нәкъ үзәгендә Кабан күле буенда. Монда туристлар бик күп. Алар мондагы матур урыннарны, Кабан күле буен һәм истәлекле урыннарны карап йөриләр. Монда Кабан күле буенда Шиһабетдин Мәрҗәнигә багышланган һәйкәл тора. Кем ул Шиһабетдин Мәрҗәни? Менә аның турында без бүген сөйләшәчәкбез. Шиһабетдин Мәрҗәни энциклопедик галим, күп кырлы, гаять тирән белемле зат. Ул татар, төрки телләреннән кала, гарәп һәм фарсы телләрен камил белгән. Аның гыйльми эшчәнлеге күп тармаклы. Тарих, фәлсәфә, археология, нумизматика, этнография, география һәм халык иҗаты. Шулай ук һәм башка тармакларда да ул югары уңышка ирешә алган галим. Мәрҗәнинең 30-дан артык хезмәт язуы мәгълүм. Казан һәм Болгар хәлләре турында файдаланылган хәбәрләр Мәрҗәнинең иң танылган татар тарихын чагылдырган әсәре. Кыскартылган һәм хәзерге телгә тәрҗемә ителгән тексты 1989 елда басылып чыга. Шиһабетдин Мәрҗәни уникаль шәхес. Татар тарихында мондый шәхеснең барлыкка килүе зур бәхет. Аны чын галим, улуг шәхес итеп, гаиләсе һәм үскән мөхит формалаштыра. Шиһабетдин Мәрҗәнинең әтисе шулай ук югары белемле булган. Ул белемен Бохарада алган. Мәрҗәнинең белеме, дәрәҗәсе шул кадәр югары була ки, ул хаҗга юлга чыккач, аның юлы Төркия аша узганын белгәч, Төркия министрлары аны зур итеп каршы алалар һәм кунак итәләр. Шулай ук Шиһабетдин Мәрҗәнине Төркия солтаны белән таныштырырга телиләр. Ләкин Шиһабетдин Мәрҗәни мин ашыгам дип юлын дәвам итә. Кайда гына килмәсен, кайда гына бармасын, Шиһабетдин Мәрҗәнинең киләсен белгәч, матбугат аның килүен мөһим вакыйга итеп тасвирлаган. Бөек галим килә дип язган. Бу чынлап та шулай. Бүген бездә чит илдә югарылыкка күтәрелгән рухани галим бармы? Кызганычка каршы юк. Аның кебек биеклеккә күтәрелүне күз алдына китерүе дә авыр. Хөрмәтле дуслар, менә бу Шиһабетдин Мәрҗәни исемендәге мәчет. Ул 1767 елда 18 гасыр ахырында Екатерина II рөхсәте белән салынган таш мәчет. Бу бина үзенең тышкы кыяфәте, матурлыгы, аклыгы белән һәм эчендә урнашкан иреклек, ниндидер тынычлык, яктылыгы белән кешеләрне үзенә җәлеп итә. Бу мәчет озак еллар бер туктаусыз эшләгән һәм бүгенге көнгә кадәр эшләп килә. Ул үзенә мөселман халкын тартып тора. Узган, барган кешеләр дә, махсус бу мәчеткә дип турыдан-туры килгән кешеләр дә монда рәхәтләнеп киләләр, керәләр, намаз укыйлар. Бу мәчеттә бер кайчан да азан туктамаган. Искиткеч матур һәм серле, изге бина. Татар бистәсе элек-электән төрле кибетләргә һәм сәүдә үзәкләренә бай урын булган. Хәзер дә монда шулай ук. Монда төрле кибетләр, анда милли юнәлештә эшләнгән товарлар, киемнәр, сувенирлар сатып алырга мөмкин. Шул Татар бистәсеннән Каюм Насыйри урамыннан, мәчет яныннан узып, Мәрҗәни урамына чыгарга мөмкин. Дуслар, Казаныбызга, Татарстаныбызга рәхим итегез. Кайда гына булсагыз да, үзегезнең татар икәнегезне онытмагыз. Татар телегезне саклагыз, динле һәм милләтле булып калыгыз.